Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, НТР каналында Форсат тапшыруы. Бүген Рамил Нурмөхәммәтов безгә талчыбыктан кәрҗиннәр үрү сере белән уртаклашачак. Рамил абый, хәерле кичләр. Рәхмәт. Рамил абый үзе Ташлык авылыннан. Авыл егетләре генә шушындый кәрҗиннәр үрә аладыр, шулай бит? Шулайдыр инде. Аннан соң бит инде менә 50 нче елларда бабай минем бик сәләтле кеше. Шул Миңа, улым, әйдә өйрән, өйрәнсәң, бөтен нәрсәнең дә файдасы булыр дип. Даже мине чабата үрергә дә өйрәтәдер иде, тәртә баулары бәйләргә. Аннары соң безнең авылдан чыгу белә әрәмә башланадыр иде. Чыбыкка әллә кая барасы түгел. Чыгам да күршедә 35 нче елгы, ул миннән өч яшькә зур, шуның белән бергә йөрдек инде. Аннары соң бит әле юкә кайрысы Ул төшә агачына шул вакытта урманга аның белән йөридер иде, чабата үрергә. Менә сез өйрәнеп калдыгыз инде. Менә бабай мине өйрәтте инде. Мин карап утырдым башта, аннан соң мин үрәм дә ул аннан Менә улым шулай кирәк, менә шулай кирәк дип, аннары башыңны ныграк эшләтсәң, кул эшли инде башың артыннан. Аннары бит булмады ул вакытларда менә тактасы да, фанера да. Казлар асрыйлар, үрдәкләр, һәрбер кеше почти авылда асрыйлар иде. Шуларга мин аларга каз оялары үрәдер идем. Аны безнең Шәңгәлчедә, күрше авылда среда көнне базар буладыр иде. Өчәр, дүртәр каз оясын уже алып чыгып, акча була бит инде, аны сатадыр идем. Ничә яшь иде сезгә ул вакытта? 13-14 яшь булды, булгандыр инде. И менә өйрәндем, шушылардан тотындым үргә. Кайчагында, конечно, ул баштарак матур булмый. Аннары әле менә бу бишекне менә моны мин моны иң беренче әле үзебезнең племянникның ноябрь аенда внугы була. Шуңа бу походный Койка шикелле бит, моны бишек дип тә атарга була. И аннан соң моны любой җиргә алып куясың. Бу әле авыррак, но кипкәч җиңеләя. Ул менә аның җиңелде, ул сизелми дә аннан соң. Монысын яңа гына үрдегез. Монысын әле четверг көнне генә ул, әле бер атна да юк. Минем дә менә Моның кыршавын, формасын, менә монысы иң главный. Боларны ниттем дә карадым дагын. Бөгеп булмый, менә шушы формага китереп. И мин моны ике өлештән ясадым. Менә ул, менә монда, моны үлчәп алдым да, моның, мин әйтәм, озынлыгын әйтте инде 75 сантиметр булсын, иңе 40 сантиметр, болай 25 сантиметр, шулай шулай дигәч, Мин инде, мин әйтәм, аның әйткән размерына туры килсен дип, гел үлчәп, нитеп, ә монысын тарттырып, бәй, нитеп куйдым, кипкәч, чтобы ул үзе формасында кипсен дип, моны. Аннары соң менә моның чыбыкларын бөтен җирдән дә җыярга җыеп булмый. Ни өчен дисәң, менә бар шундый җирләр, корырак җирдә үскән тал чыбыгы, ул хрупкий була, сына торган була. Моңа дымлы җир кирәк. Аннан соң менә боларны үргән чагында каезлагач, ул бит сына, каезламаган вакытта аның каерысы бирми аңа сынарга. Шуның өчен мин аны олы кастрюльдә су кайнатып, суга тыгып куйдым бер 10 минутка. Менә аннан соң инде камыр шикелле әйбәт. И моның нәрсә кыш көне бик җиңел менә моны үрү. Бозланып ката бит. Шуны кисеп алып кайтасың дагын и җебетәсең батарея өстенә куеп. Кыш көне җыерга киңәш итәсез. Кыш көне лучше аны нитү. Ул менә шул кадәр эластичный була, сынмый. Җайлы, менә шуның өчен әйтәм. Ә хәзер аның алар уже һәрбер үсемлек үзенең мәсәлән, хайваннарда, кешеләрдә кышка бит Түл җыялар дип әйтәләр, менә ул кышка әзерләнә. Болар да шулай, менә моны хәзер каезлап булмый. Каерысы купмый аның. Ну, мин аны әзрәк кенә каезладым да, мин моны бөтенләй ак төстә итмәкче булган идем. Менә монда хәтле каезладым да, мин әйтәм, моның өчен кирәк дүрт кеше каезларга, бер кеше үргә. Бик мәшәкатьле ул. Ә тегеләй аны болай тартып-тартып кына аласың дагын, аннары соң аны кайнар суга саласың. Кайнар суга, ваннага саласың. И, пожалуйста, ул инде аны хәт кайсы якка бетер, сынмый ул анда. Ничә көн үрдегез шушы кәрҗинне? Моны инде менә иртә белән тотынсаң, кичкә әзер була инде ул. Шушы бер көн эчендә? Бер көн эчендә. А, аны бит озак тотарга, озак сузарга ярамый. Допустим, аны яра иртәгә үрермен, берсекөнгә үрермен дисәң, аның чыбыклары кибә башлый. Анары сына ул. Аның мәшәкате дию зур була. И то аның бит әле менә Гөлия, төбен үрүе аның бит менә менә монысы бик ни. Аның менә ничә җирдән бөкләргә кирәк, ничә җирдән ул бит менә сынмасын дип. Ярар менә шулай иттереп башта бит әле бу иң беренчесе моның бер 4-5-не үргәннән соң инде аннары соң матурлана башлый. Менә бит, күрсәттем бит. Әйе. Моны Венера менә үрде дәген. Аны үзем дә инде шаккатып карап утырдым. Ничек ул аны шушындый формага китерде дип. Менә бит. Ә мин аннары ә моның материалларын инде мин ясаучы. Менә моңа итеп сатып алдым боларны да, аннары үзем дә ясадым. Кыягаздан, кыягаз бу. Ансы кыягаздан. И, кыягаз бу. Моны ике кат лак белән буядым аннары соң. Шул гына. Үзләштермәгән һөнәрегез калмаган, Рамил абый. Моны инде бонсы Венера сәләтле бу эшкә. Мин мин моны үрче түгел, мин моңа инде заготовка ясаучы, менә шулай. Ә монсында инде монсы минем эш. Сезгә инде хә, быел 83 яшь тула, шулай бит? Әйе, ике айдан Алла бирса. Ничә каз бәбкәсе үргәнегезне беләсезме? Оясы санап бардыгызмы? Туганнарга да, дусларга да үреп менә сорыйлар дагын. Аннары бит менә бу корзин. Әйе, монсы. Суганнар сакларга бик әйбәт. Һава кереп тора һәр вакытта. И инде ничек дип әйтим? Ул бит элек-электән калган шуннан ни өчен дигәндә, потому что такта да юк, фанера да, бер нәрсә дә юк иде сугыштан соң, сугыш вакытларында. И менә шуңа инде кеше бит җайлаша һәрберсенә. Шуңа чабата да үреп китте. Чабатаны аннары юк булмаганны менә җиңел дә рәхәт тә ул печән чапканнарда шул кадәр аяк та тирләми, ансы тагын бар аның. Вот. Аннары носкиләр дә юк ие, тула сугу бар ие. Тула ул инде мин тула оек киеп дип, менә аны инде шул кадәре бөтен кеше дә кими әле аны. Аны тула сугучылар ул авылда санаулы гына кешеләр ие. Менә шунда чабата киеп, анда инде олтыраклар саласың, җылырак булсын дип. Шулай инде. Рамил абый, берәр кешегә өйрәттегезме һөнәрегезне менә бу? Моны менә шушы энекәшкә өйрәтәм әле. Рамил абый карап, бер карап торсаң, Вазиф, мин әйтәм, син моны эшлисең. Ул бик сәләтле малай бу. Рамил абый, әйтәләр бит, егет кешегә 70 төрле һөнәр дә аз дип, әймегез. Тагын нинди һөнәрләрегез бар? Ничек дип әйтим икән? Гармунда да уйныйсызмы? Гармунда да уйныйм. Аннары тагын балалайкада да уйныйм әле. Шулаймыни? Ну, шунысы начар, бии белмим. Бии белмисез. Только биетүче, биетүче, биетүче мин гармунда. Башкаларны биетәсез. Бүген безгә уйнап күрсәтәсезме? Әзрәк кенә кычкыртып алырга да ярый. Әйдәгез. Рамил абый, җыр-моңга гашыйк кеше шигырьләр дә яратадыр. Мин 5 класста укыганда Һади Такташның шигырьләрен яратадыр идем. Мокамай дигән шигырьне. Әллә һаман да истәме? Истә. Сөйлимме? Сөйләгез. Белмим, әллә күпкә, әллә бик озакка, ахыры мәңге оныта алмамын. Тамбов урманнары уртасында усак яфраклары шаулавын. Алар мәңге минем күңелемдә, шаулый-шаулый яфрак яралар. Карт имәннәр калмый минем арттан, кая барсам затып карарлар. Бер җирдә юк андый ак каеннар, бер җирдә юк андый урманнар. Бер җирдә юк камыш сабаклары, андагыдай шаулый торганнар. Әкияттәге ике бала кебек каен башларына үрмәләп, ике штансыз малай дөнья белән танышып йөргән идек бергәләп. Беребез кара чәчле, беребез сары. Ул сары чәчле мин идем. Кара чәчле, коңгырт кара күзле, кәкре аяклы дустым, җан кисәгем, ул Мокамай бәгърем син идең. Ак каенга асылып менгән кебек, мин тормышта һаман яктыга, югарыга таба юл алдым. Югарыдан җирнең матурлыгын, яктылыгын күбрәк күрә алдым. Ә син менә алмадың, калдың, югалдың. Син яшәргә хаклы кеше идең, син яшәргә җирдә теләдең. Тик син ачлык тырнагыннан чыгу юлын гына белмәдең. Ә бит бергә чабаталар үреп йөргән чакта син остарак миннән үрә идең. Минем матур итеп уранмамны булдыксызлыгыннан, булдыксызлыгымнан күрә идең. Ничек болай булды соң бу әле? Нигә хәрәкәтен күрмәдең? Ник Мокамай син тормышыңны чабатаңдай матур үрмәдең? Син гомереңне усал исем белә, канлы пычак белә чикләдең. Әллә ничек булды синең гомер, син Мокамай әллә нишләдең? Ә бит безнең гомер матур урманнарда, май аедай матур башланды. Әкияттәге ике бала кебек, икебез ике якка ташланды. Синең гомерең авыр әкият булды. Ул әкиятнең соңгы битләрен син зур исем мәңге онытылмаслык эшләр белән бизәп китмәдең. Син адаштың, ләкин син яхшы идең, синең яхшы иде күңелең. Тик белмәдең, тормыш баткагыннан алай чыгу мөмкин түгелен. Син белмәдең, кешеләр тормыш баткагыннан чыгу юлын бергә эзлиләр. Ялгыз калып ачтан үлмәс өчен күмәк тормыш җирдә төзиләр. Үткәнемне әкият итеп сөйләгәндә, чагылып китсә синең күләгәң. Юк, юк, һичбер вакытта да сине усал итеп сөйләмәм. Син ярлы идең, ләкин эш сөя идең. Синең яхшы иде күңелең. Тик белмәдең, тормыш баткагыннан ялгыз чыгу мөмкин түгелен. Искитмәле, Рамил абый. Менә мин аның шигырьләрен бик яратам. Аннары Ләйлә исемле шигырь бар аның. Урамнар бүген сөенгән, ап-ак карга киенгән. Ләйлә җанасын өстерәп чыгып китте өеннән. Йомшак ап-ак кар өстендә эх уйнавы күңелле. Шул урамнан кемнәр килә, пионерлар түгелме? Ал байракларын күтәреп, менә алар җитәләр, пионерлар, комсомоллар бергә җырлап үтәләр. Ләйлә пионерларга карап, бик кычкырып бер көлде. Көне буе урамда ул чанасын тартып йөрде. Менә, Ләйлә, син дә үсеп буйга җитәрсең. Октябрьнең 15 елын пионерда итәрсең. Рамил абый, сезнең белән шул хәтле кызык, шул хәтле күп яңалыклар беләсең. Сез үзегез авылдан булсагыз да, Түбән Камада озак, Түбән Камада күпчелек яшәдегез, шулай бит? Ничәнче елларда килдегез монда? Түбән Камада мин 75 елдан бирле яшим менә, только нидән Төминнән кайттым 75 елында. Шул шәһәрдә яшәвегезгә карамастан, менә бу әлеге кәсепне онытмаганыгыз, шулай бит? Талчыбык урамда гына үсеп утырмаса да, барыбер менә шушы һөнәр сезнең гомерлек юлдашыгыз булган. Онытылмый, менә только менә чабата үрүне хәзер мин аны шушы корзиннар бәйләгән шикелле эшли алмыйм. Аның ул бик ни ул. Мәшәкатьле эш. Аны ну, онытылган инде. Мин аны күңелемдә менә шулай итеп торам, ничек итәргә. Ну, калыпка утыртканнан соң инде анысы бер нәрсә дә түгел. Ну, аны калыбына утырту анысы авыр эш инде аның. Ну, менә бу һөнәрегез белән һаман бит инде. Моны Гөлия ничек дип әйтим? Менә шушыны үрү өчен моңа только башны эшләтергә кирәк. Аннан соң уйларга кирәк. Менә бит моның кыршавы. Мин аны бүген алмадым, туктале мин әйтәм. Моны ике ике өлештән ясасам ничек булыр икән? Кисеп алдым талларны да. И өйгә кайткач менә Аһа, берсе кәкрерәк чыкты. Юк, мин әйтәм, монысын алыштырам. Мин аны алтын алып кайткан идем. Шул алтыдан шушы икене сайлап алып, менә шушыны ниттем. Кәкре бөкре дә түгел, ничего, нормально булды бит. Бик матур килеп чыккан моны. Бишек буларак та кулланырга була имегез. Әй, хәт нәрсәкәй, мин аңа әйттем Вазифка, мин әйтәм, малайгыз малай була диләр инде. Буны ул әйтәм, үскәч, зур үскәч, аннары мин әйтәм, Суган салып куйсаң да була. Рамил абый, бик зур рәхмәт безгә каршы килмәгәнегез өчен, үзегезнең һөнәрегез турында сөйләгәнегез өчен. Сезгә исәнлек, саулык телибез. Ә сезнең оныгыгыз, оныкчыгыз менә шушы бишектә бәхетле бала булып үссен. Амин берүк. Амин, шулай булсын. Ә мин исегезгә төшерәм, сез Форсат тапшыруын карадыгыз. Бүген Равил Нурмөхәммәтов безгә тал чыбыктан кәрҗин үрү сере белән уртаклашты. Киләсе очрашуларга кадәр.